Мария Гарәпшина теплицасында эшнең кызган чагы җәен мул уңыш алу өчен ул хәзер орлык чәчә чыккан үсентеләрне тәрбияли. Хуҗалыкта 3 теплица бар, берсе җылытылып, биредә эш гыйнвар аенда ук башланган. Ә теплицадагы үсентеләр төрлелегеннән күзләр камаша. Зәвыклы чәчәкләрдән алып төрле тәмләткечләргә кадәр бар. Апрельдә беренче кыяры өлгерсә, июнь ахырында ук бакчачы брокколи, пекин кәбестәләре, помидор уңышын җыя. Капуста растет очень быстро, развивается, растет. Я ее очень люблю, у меня прекрасные результаты были в прошлом году, в этом году хочу повторить обязательно. Так что следующее, что хочется показать, это томатики. Томаты посажены в январе месяце. Кушать мы их уже будем в июне. Һәр бакчачының үзенә генә белгән сынаган алымнары була. Орлык утыртасы туфракның да яхшы булуы мөһим роль уйный. Берничә төрле ашлама, минералларга туендырып куллана аны Мария ханым. Мул уңыш алу серләрен ул безнең белән дә бүлеште. Добавляем 2 части торфа, 1 часть вермикулита, 1 часть агроперлита. Все это дело перемешиваем. Язын Гарәпшиннар бакчасында бер почмакта буш калмый. Урын тапсам, чәчәк булса да төртеп куям, ди Мария ханым. 400 төп помидор, 200дән артык кәбестә мул уңыш бирә. Бәрәңгене дә күпләп үстерәләр. Бакчачылык, үсентеләр үрчетү аның кечкенәдән яратып башкара торган шөгыле. В моей семье это генетически, наверное, предрасположенность наша, любовь к огороду. Моя мама, моя бабушка, вся моя семья очень любит огород. Мы с детства это впитывали. Также я своим детям это также пытаюсь передать, научить их, потому что я считаю, что это прекрасная возможность самого себя прокормить. Я не знаю, это, наверное, самый лучший навык, который может родитель дать. Мария Гарәпшинадан башка бакчачыларда киңәш сорый, социаль челтәрдә махсус бите дә бар. Белемнәре башкаларга яхшы уңыш алырга ярдәм итсә, сөенә генә ул. Адилә Бирханова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.